Алдағы матур котлау хатыбыз югары Терешка авылына аша. Бүген үзенең алтын юбилеен хөрмәтле якташыбыз Насыров Ришат Фатих улы каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөлнара Рафаиловна, балалары Гөлназ һәм Реналь, кайнатасы Рафаил Сабирович, кайнанасы Наиля Сабировна котлыйлар. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле ирем, бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына балаларыбызны үстереп, 19 ел бергә яшәп киләбез. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Әйтергә кирәк, сөеклем, мин сиңа бер күрүдән үк гашык булдым. Ришат, синең мин җитди, җаваплы булуыңны яратам, алтыным. Бүген бәйрәмеңдә әтиәниңә дә шундый акыллы, булдыклы уллары өчен рәхмәт укырдым, кадерлем. Һавадан йолдыз, алтын таулар бүләк итә алмыйм сиңа. Сине бәхетле итә алсам, бары шул җитә миңа. Яхшы ата да син, яхшы ир дә, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсының нәреңә туган көнең белән котларга. Синнән күчкән яктылыктан нур сибелә тирә-юньгә. Кайгы хәсрәт күрми генә яшик шулай бергә-бергә. Ак бәхетләр сиңа юлдаш булсын, үткән чакта гомер юлларын. Онытма син, авыр минутларда сине аңлар кешең мин барам. Иң дә әйбәт булган атикаебыз, кадерле, булдыклы, эш сөючән яраткан киявебез. Сине чын күңелдән бүгенге матур юбилеең белән котлыйбыз. Гөлнараның сүзләрен дәвам итеп, үз теләкләребезне дә ирештерәбез. Син бу дөньяга килүең белән бар җиһанны шатландыргансыңдыр. Чын мәгънәсендә олы хәрефтән лаеклы шәхес булып матур гомер кичерәсең. Син йөзебезгә кызыллык китермәгән киявебез, ярата һәм яраттыра белә торган тормыш иптәше. Бар җаныңны кызганмыйча, төн йокыларын йокламый үткәргән газиз ата. Һәр вакыт ярдәмгә ашыккан кадерле кияү. Чын күңелдән шатлана белә торган сөекле туган да була аласың. Якыныбыз, сиңа безнең рәхмәтләребез әйтеп бетергесез. Теләгебез бәйрәмеңдә кызыбыз белән 100 яшькә кадәр пар канат кагып, безнең бәхеткә яшәгез. Балалар кайгысы күрергә язмасын. Алар сезгә бары сөенеч кенә китереп торсын, якыныбыз. Бәхетле бул, без барыбыз да сине бик яратабыз. Якыннарның иң якыны, кадерле кеше безнең. Әйтәсебез килә бүген иң җылыларын сезнең. Матур бәйрәм, туган көн ул, каршылыйсың син аны. Аяз булсын күңел күгең, якты бәйрәмең таңы. Олы хөрмәткә күмәбез, рәхмәтләр бара укып. Гомерләрнең тәхетенә утыр әле син узып. Бәхеткәең ташып торсын, аксын саулык чишмәсе. Синдәй гүзәл кеше бүтән язмагандыр күрәсе. Кадерле Ришат Фатихович, якыннарыгызның бар теләкләрен чын күңелдән сезнең бәйрәмгә дип матур җырга төреп юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә.
яшәргә кирәк. Бәхет түгел, байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең, алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә дә китә, яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.